Bütün kişiге selam, siz Eti'nin kanalında. Selam dostlar. Mana nihayat bizde әлеге kanalga кушылдык дип әйтсәм дөресрәк булыр. Инде хәзерге вакытта җырчылар арасында да күп кенә төрле челленджлар эшлиләр. Һәм инде без дә бүген бик кызыклы гына челлендж эшләргә булдык. Бу әле безнең беренче генә челлендж. Аллага тапшырып, бер уенда катнашып карыйбыз. Инде ул уен күп кенә яшь кенә балалар, минем инде кызым гел теге планшетта булгач ютубиларга кирип, әлеге челленджларны карый, әтиәйдә ясый инде, әтиәйдә бергә эшләп карыйк инде дигәч, мин дә аңа балага каршы килеп булмый дуслар. Үзегез беләсез, бала әти өчен иң кадерле кешеләр, шулай бит кызым. Һәм инде Аллага тапшырып, мин алып кайттым кызыма шушында бик матур пирог в лицо дигән, пирог в лицо дигән шундый бик кызыклы гына уен. Менә хәзер без аны ачабыз. Папа, мне где там цвет не типа. О, папа, смотри. Бунда кагазлар да бар булар. Где ты начинаешь? Менә шундыйрак без алдык сливки. Менә ул Малина и клубничка. Малина и клубничка, имя? Клубника. Клубника. Так, бу бер нашып карыйбыз хәзер. Дөрес әйткән дуслар, ничек бу бер эшлисен дә белмим. Кызым минем өйрәтер. Вот это вот сюда. Вот эти. Это рулетка. Да? Спасибо. Бу биткә керәтенә генә. Папа, ну как? Я мальчик. Мусорларны да куйырбыз әлегә. Вот так. Так. Ага. Дуслар, нихаят бу әйберне җыеп бетердек. Хәзер алабыз шушы сливки. Без аны менә монда сиптерәбез. А мы попробуем. Менә шулай. Менә кабып карайын. Гәмле. Моны куябыз монда. Беренче кем, минме, синме? Әйдә алайса. Әйләндерәбез. Безнең бар белән шушындый ук белән ясалган саннар тизелгән сәгать формасында әйләндерә торган кечкенә бер барабан. Менә шул барабанны әйләндерәбез. Һәм монда мәсәлән 4, 5, 2, 3, 4 саннары бар. Хәзер инде сан миңа эләгә. Мәсәлән, 3 ләксә инде мин 3 тапкыр әйләндерәм. 2 тапкыр ләксә 2 тапкыр инде. Аллага тапшырып киттек әйдә. Моны белеп булмый. 3 белән 4 арасында ләккән. Әйдә яңа баштан. 3 белән 4 арасында бит. Ага. Җәмәгать, миңа хәзер битемне шушында куеп 3 тапкыр әйләндерергә кирәк. 4 тапкыр әйләндерергә кирәк. Киттекме? Напаларым битме? Әйе. Аллага тапшырып. Берәү булды. Утыр китмә ташлап мине. Киттек алга таба. Ике. Утыр әле. Тагы 2 тапкыр итсәк. Булды бу. Тагын берәү. Булды, минеке булды, хәси. Хәзер син әйдә. Аның да 3 белән 4 арасына эләкте. Яңа баштан әйдә. Мен әйдә үзең ит. Не боюсь. Курыкма. 2 тапкыр. О, я. 2 тапкыр. Не боюсь. Не боюсь. Әйдә. Ай, не попадет. Әйдә, Папа, крути ты. Юк, син әйләндер. Я не умею. Әйләндер. Әкрен. Блин, там попадет уже. Әйдә үзең. Тәкъдитең әйбәтле. Көчлегән, төшкән. Кызым уйныйсың килде, менә һәм уйна. 1, 2, 3. Менә шундый кызым. Йөз булды, ашыкма. Мин салфетка бар. Ашыкма.
Aja otur. Rahat mı? Ha? Papa. Nişeye kadar oynuyoruz. Ayda bir işe kadar oynuyoruz mu? Нет, давай 1. Ulan. Нет, давай. Temli iş bu. Temli. Endi do'stlar, 1-0 bo'ldi. Odilaning bitta lekti ushadimi? Hozir menga ishlayapsizmi? Hozir menga. Tutiramiz. Shuni ayttirib qo'yamiz. Tak. Tak. Ketdik, barabanni aylantiramiz. 2. Hozir men 2 tapqir aylantirga tegish shushi aybirni. Allohga topshirib. Oh. Ketdik olg'a davay. Oh, bo'ldi. Qancha? Hayda, oshib. Oh, 2. Опять чика. Anga da 2 tapqir lekti. Hayda. Ты будешь крутить. Men aylantiraymi? Это илlegально. Hazırmı? Ketdik ayda. Oba, 1. 2. Ekranına ya. Temli. Senin mangayından migrekti. Опять попало. Ay ay kızım bir katı. Oynarga tilagan ekansen. Ay ay. 3'ga kadar oynaymiz. Tak. Вот здесь еще грамма. Yara qolsin ayam. Nasıl sırtladık? Oldu mu? Ayda qarab tag'in qo'yamiz. Menga пока везет. Да. Блин. Tak, aylantiramiz. Ketdik ayam. Вес. Jamoat. Menga Mana bu 5. yo'li lagerga mumkin menga. Ayım. Mana shulay. Ayım. Mana ilgarayning betini slivki otqanini ko'rganingiz bor edimi hali? Sizning mana degan mumkinchilik. Ay rahmat qizim. Mana menga qizim shu ayttirib поддержка ясай o'ba meni. Ayda ketdik. Qizim og'irtami ol? Yok. Скипки надо. Ay Jamoat, mana u menga dalakdi. Qo'ya o'qishni. Hozir qizim bo'shali. Mana bunda kelaydi, mana olayda solib. Oo! Ulan. Попала салфетка, упала одна. Я ей пока сюда засуну. Oo. Классно? Классно. Mana shulay do'stlar. Voy. Страшно? Приятно, пап? Bik приятно qizim. Bik shul xatlik приятно. Jamoat 2ga 1. 2ga 1. Меня... Hozir Меня... seniki 1, meniki 2. Ты побеждаешь. Ну ладно. Давай. Zато menga endi elakdi. Hayda ketdik. Yara 2 bo'lsin, 2ga tortgan endi bu qizim. 2ga tortgan endi. 5 bilan 2 orasida 2ga tortgan. Aylantiraymi? Hozirmi? Ketdik ayda. Ой. Qizim ayda. Oo, mana senga vizyon. Ой, блин. Ketdik ayda. Sirtmaydi kulmanga. O'tiraydi, turma. Qara kulmagini sirtdi. Bolalar ishsin. Biz bola chaqda bir tamlay bir o'shasak, mana bunda sirtaydik bu ayttirib. Я даже сыртан. Sen de sirtasin buni. Ayda ketdik ayda. Qo'shama. Ayda. Hopa. Ish. Ish topqir. Nega? Qizim men qo'rqam. Ма. Это не больно. Папа.
Oo! Lekmedi. Ayda kalsın. Bu asgari ayıtını. Nasıl sineydi? Ayda. Sibuyu. İki. Legat. Berdaya legat. Ayda. Legat itu punya legat. Ayda. Legat. Hazır mı? Udah. Üç geldi. Ay iki geldi. Dostlar, siz özünüz barısında gördünüz. Bugün size eti. Evet kızım. Dürüstün aytkanda mana biz boş vaqtlarda uramga chiqamiz. Hemen shunday qiziqli o'yinlar o'ynarga yaratamiz. Hali biz Allah bir tatizden tağın bir yana oyunlar yazdırırız Allah bir sarşay bit. En mühimi dostlar, bizning bilan bo'ling'iz, bizning kanalga qo'shiling'iz. Shaymi qizim? Bütün kişiga paka. Bütün kishiga da paka. Endi kelasi uchrashuvlar xatli bizga qo'shiling'iz. Подписывайтесь, kim aytmishli. Bek rahmat sizga dostlar. Yana kliplar da Allah bir çıkacakmı kızım? Hemen yana oyunlar bulacak. En mühimi unutmağız ailengizni yaratınız, balalarınızı yaratınız, yakınlarınızın qadrini biliniz. Hemen de biz sizga ishingizda zo'rdan zo'r o'qishlar tilab qolamiz. Paka. Paka.